Асиновада яңа поликлиника барлыкка килде. Бүген аның тантаналы ачылышы. Рәис килгәнче әйдәгез карап чыгабыз. Ак чәчәкләр, аппак язлар микән, ак өметләр микән күзләрдә. Аклык эзләп, аклык күзләп үткән, гомер үзен инде төсләрдә. Ак гөлләрдән җан җылысы алып, йөрәкләргә саласы иде. Ак чәчәкләр кебек аппак булып, саф күңелле каласы иде. Яшәү дигән татлы сүзгә сыйган, сер ачкычы кайда кем белә. Таң күзеннән гүя безнең гомер шык тамчысы булып түгелә. Ак гөлләрдән җан җылысы алып. Сегодня мы наконец получили долгожданную, оснащенную передовым медицинским оборудованием, современную, комфортную для пациентов и сотрудников поликлинику, которая будет обслуживать более 15 тысяч жителей Осиновского сельского поселения. В поликлинике будут работать порядка 40 врачей и 80 сотрудников среднего медицинского персонала.